Bizning taraf yo'lda qo'zg'aldi. Xayrli san'atda. Her şırının özünün romantik geroyu, özünün geroyu деп айтайықсың. Ләкин менә беренче тапкыр укыганда мен күз алдыма, беләсезме, Пираты Карибского моряның Орландо Блум дигән актер бар. Шуны күз алдыма китердем. Беләсезме, ул шундый романтик, анда хатыны өчен, гаиләсе өчен әллә нәрсәләр эшли, әллә Елизавета өчен. Елизавета өчен. Һәм менә беренче укыганда мин шулай күз алдыма китердем. Ләкин эш дәврендә без Ренат абый белән барлык актерлар, студентлар да үзенең ниндидер өлешен керттеләр. Без ничектер аны башкача эшләдек. Без аны бой гаиләдән, аристократ гаиләдән, ул менә bütün тормышын ташлап, шул диңгезгә чыгып, үзенең кызның хыялын үз итә. Һәм минемчә, хәзерге замандагы романтик герой шундый булырга тиеш. Асоль, ул миңа ошаган. Шундый ук хыялый, шундый ук әкиятләргә, мөгъҗизаларга ышанучан, көтә белүчән, сабыр һәм саф күңелле. Бу миңа якын. Мин укып чыгышка аңладым Асольның миңа ошаган икәнен. Ренат абый ул ирек бирә. Эшләгәндә сиңа А ноктасын һәм Б ноктасын әйтә, һәм юлны син үзең саласың. Һәм этюдный вариантта син Ренат абыйга аны эшләп күрсәтәсең, һәм Ренат абый аннары инде төзәтеп сине дөрес юлга кертеп җибәрә. Мин әлбәттә режиссер белән дә киңәшеп эшләдем. Ул да үзенең күз аллавы бараның. Менә ул кайберләрен мин биргәннәрен ул төшереп калдырган җирләре дә бараның. Чөнки мин бер төрле эшләсәм, ул менә бусын алмыйбыз, менә бунысын гына алабыз дип сайлау Ринат Әюповтан булды. Сайлау. Шуның өчен әлбәттә мин мәсәлән икенче төрлерәк итеп язганым, мәсәлән әти-әнисе турында. Ул Ринат икенче төрлерәк итеп күз аллаган. Шулай итеп кай вакытта режиссерның сүзен тыңлыйм, чөнки режиссер куючы ул аны күбрәк күз аллый. Менә 100 ел узса да, 200 ел узса да, 1000 ел узса да, мәхәббәтемез ул беркайчан да искермей. Ул һәр вакытта яңара. Бу чиракта Александр Гринның менә бу ал җилкәннәр хыялый әсәре ул гасырдан гасырга күчәчәк. Чөнки кеше булган вакытта мәхәббәт була. Кеше яшәгән вакытта, җир шарында кеше яшәгән вакытта хыял бар. Һәм бу хыялны тормышка ашыручы яшь кешеләр бар. Безнең яшьләр, без гомумән һәр кеше әйтик дөньяның bütün мөмкинлекләре белән куллана. Без күбрәк кулланучылар. Ягъни үз кулларыбыз белән, үзебезнең көчебез белән эшләргә бик атылып тормыйбыз. Бу очракта Артур Грей Асольның хыялын тормышка ашыра белә. Ягъни бу яшьләр өчен бик кирәкле бер мисал үрнәге итеп бу спектакльгә без алындык. Ни сәбәпле? Чөнки без кулланучы гына түгел, яшьләрдә без мөгъҗизаны үз кулларыбыз белән курый алабыз, үз кулларыбыз белән мөгъҗизаны эшли алабыз дигән девизны шушы спектакль аркылы уздырасы килде. Кыенлыклар булды, әлбәттә, без
мелодраматика белән нык кулланабыз. Татар театры күбрәк тә мелодраматический күренешләр һәм такой эчке кичерешләр, реалистик үрнәкләргә нык басым эшлибез. Ләкин бу очракта барбер шартлылык кирәк иде. Когда работа над темами героев идет, важен, наверное, какой-то главный нерв характера человека, ну, персонажа. Но и также, на самом деле, смотря какой состав, какие актеры распределены, от этого тоже можно много чего взять. То есть, например, если роль, например, старого человека играет кто-то там моложе, там харизма уже другая, соответственно, уже и образ какой-то неоднозначно интересный возникает. И вот все как-то вот так подвижно, исходя из того, что есть там, в данности самого там художественного произведения, замыслах. И как-то вот наряду с этим идешь, либо же стараешься, наоборот, отойти от этого и что-то совсем другое сделать на контраст, например, тоже часто очень так срабатывает и дает такие интересные результаты. Bu benim birinchi zo'r ishim, umuman professional sahnada deb aytdik. Ham endi o'zimni sinab qararga tiladim. Nechikdir mana nendaydir bo'lgan stereotiplardan biroz ornasi kelgan edi. Shunga ko'ra men bunda biroz kiritdim. Ул пластика, ул менә үзеннән үзе бию яшәргә тиеш түгел, ул биюгә килергә кирәк, ничектер нидер уй кичерешләр аша шул пластикага килеп, шул пластикада яшәп дип әйтикме соң, ниндидер ритуаль рәвешкә китерде мен кайбер моментларны дип әйтик. Һәм инде төп максат инде минем гомумән алганда спектакльне шушы тән аша, физик аша безне ниндидер атмосфера, могҗизалы атмосферага кертеп, шушындый бер матур дөньяга алып килергә тамашачыны. Спектакльдә катнашуым белән бик бәхетле, чөнки бу матур әсәр. Әсәр буларак әле ул, материал буларак әсәрне тамашачыга бик якын дип әйтәм. Чөнки барыбыз да могҗиза көтеп яшибез, шулай бит. Бу йөрәк тәмендә инде мин Асолның әтисе буларак бу образны укып, әсәрне укыганнан соң, фильмында караганнан соң бик, ничек дип әйтик, кинәт кенә шушы образга кирдем дип әйтәлмим. Кыска вакыт эчендә, ул шушы күпмедер мизгел эчендә барысын да бирергә кирәк. Тамашачыга Асолның әтисе нинди ул? Ул кызын ничек тәрбияләгән, нәрсә, ничек? Беренче курстан минемчә без үзебез шулай тәрбияләнгән. Камал театр бинасында без үзебез беренче курстан алып сәхнәдә масса гына түгел, төп рольләрдә уйнаштыргалыйк иде. Безгә андый мөмкинлек бирелде. Һәм мин бик шат, менә шул горур гадәт, традиция ул безнең театрда да сакланып килгән. Мин театрыбызга бик рәхмәтлемен, шәкертләребезгә шундый зур мөмкинлек. Бәхетләрен, шатлыкларын аңлап бетермиләрдер. Алар тиешенчә бәяләп бетермиләрдер. Ләкин ул бик дөрес. Асыл менә безгә карагыз, инде безнең стажыбыз хәзер шул 25 елга тулып килә. Бит, әгәр уку нейен алсаң 5 ел укыдык, 30 ел була. Сәхнәдә беренче курста, Камал театр бинасында беренче курстан без сәхнәдә. Шуңа күрә ул театрга мәхәббәт артыгы белән ташып тора бездә. Bu җыр татарчага инде тәрҗемә ителде бит инде, сүзләре. Һәм дә инде Миләүшә Тәминдарова безнең белән мастер-класс эшләп алды. Менә шунда катнашучы актерлар, җырлаучылар инде без аны бүлдек. Без аны тавышлар буенча да карап инде, образлар буенча да инде туры китереп, һәм ул үзенә күрә теге
бик шундый шаян да, җәлеп итә торган да, шундыйрак бер теге башкаруда килеп чыга безнең бу җыр татар телендә һәм дә инде монда татар мелизматиклары да кереп китә безнең әзрәк. Шуңа күрә безнең татар халкы ярата бит инде теге моңлы мелизматика, безнең үзенә күрә мелизматикабыз бар. Шуның белән дә бәлкем якыная торгандыр халыкка, шуның белән дә кызыклы була торгандыр. Без гомумән спектакльнең ул өлешен яратабыз, бик теге кульминация өлеше дип инде шул җирен көтеп алабыз. Теге иң кызык җирләрнең берсе дип, ул үзебез актерлар буларак та кызык һәм тамашачыга кызык дип уйлыйм мин аны. Bul mine